Зарланабыз, тормыш авыр диеп, йөгерәбез, дөнья куабыз. Арып талып кай вакытларда хәтта үзебездән дә туябыз. Зарланабыз, сынаулар күп дип, елап сыкрап читкә сөйлибез, елап кына берни үзгәртмибез. Сабыр итә генә белмибез. Зарланабыз, ә аңа җиңел, чынбарлыкка күзне йомабыз. Кеше хәлен кеше белми инде. Гел зарланып алга чабабыз. Бер аңлыйсы иде. Синең тормыш нинди булса шулай кала ул. Күктә язган язмыш зарлансаң да, ничек язган шулай бара ул. Юк, үзгәртеп булмый. Хәтта мизгел ничек кирәк шулай язылган. Һәр хәрефе Һәрбер өтер нокта гомер китабыңа язылган. Зарланма син. Бер төрлелек булса, үзең туяр идең тормыштан. Шатлык, сагыш чиратлашып килә. Сабак ала кеше ялгыштан. Бәхетне дә аңлый алмас иде. Сынау бирелмәсә кешегә. Ни булса да, бар да яхшыга дип өметләнеп яшә син җирдә.